Аллаһ Субхану Тәгалә кешене гаиләле итеп, халыклар булып, дәүләтләр корып яши торган иттереп ярата. Кеше ихтыяҗлар белән яратылган һәм аңа яшәү рәвеше итеп шәригать йөкләнгән. Ул шәригатьне үтәгәндә Раббысы үзе үзе, үз-үзе, ата-анасы, балалары, туганнары, дус-ишләре һәм үзе яши торган җәмгыять белән мөнәсәбәткә керә. Аңа яшәү рәвешен билгеләп Коръән иңә, яшәү рәвешен күрсәтеп, пигамбәр килә. Аллаһ Субхану Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Әгуду биллаһи минәш шайтанир Кад җаакум миналлаһи нуру ва китабун мубин. Яһди бихиллаһу ман иттабага ридванаһу субулас салами ва юхриҗухум миназ-зулумати илан-нури биизних илан-нури биизнихи ва яһдихим иля сиратин мустаким. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, кешеләр, сезгә мәгърифәт нуры Мөхәммәд һәм ачык Коръән килде. Аллаһ бу Коръән белән аның ризалыгына ияргән мөэминнәрне иминлек, тынычлык юлына күндерә. Аларны үзенең теләге һәм ярдәме белән көферлек, наданлык һәм бидгать, хорафат караңгылыгыннан чыгарып, чын иман һәм хак дин яктылыгына кертер һәм аларны туры юлга күндерер. Бу аятлардан күренгәнчә, кешелеккә мәгърифәт нуры Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәсәләм һәм ачык китап Коръән килгән. Яшәү рәвеше мөмкин кадәр шуларга тәңгәл килергә тиеш. Адәм баласының мөселманлыгы алда әйтеп кителгәнчә, аның Раббысы белән, үз-үзе белән, ата-анасы белән, гаиләсе белән, балалары белән, туганнары һәм күршеләре белән, дуслары һәм үзе яшәгән җәмгыяте белән мөнәсәбәтләрендә күренә. Шушы мөнәсәбәтләрнең кайсының гына булса да зәгыйфьләнүе ислам өммәтенең зәгыйфьләнүенә китерә. Бу мөнәсәбәтләрнең берсенең ныклы булуы икенчесенең зәгыйфьләнүенә китерергә тиеш түгел. Берсе исәбенә икенчесе ныгырга тиеш түгел. Һәрберсенең үзенең ныклыгы, үзенең тиешлеге була. Чөнки алар барысы да Аллаһның ризалыгын өмет итеп кенә башкарылырга тиешләр. Шуның өчен дә алда санап кителгән мөнәсәбәтләр арасында иң мөһиме колның Раббысы белән булган мөнәсәбәте. Аллаһ Тәгалә әйтә: Инна фи халқис самавати вал арди ва ихтилафил лайли ван нахари ла аятин ли улил албаб. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ديتا Дөреслектә, җир күкләрнең төзелешендә көн белән төннең бер-берсенә капма-каршы булуында акыл ияләренә Аллаһының барлыгына һәм берлегенә ышанырга әлбәттә көчле дәлилләр бар. Ул акыл ияләре намаз укырлар. Намаздан башка вакытларда да баскан, утырган, яннарына яткан хәлдә Аллаһыны зикер итәрләр һәм дә җирләрнең төзелеше хакында акылларын эшләтеп фикерләрен йөртерләр. И Раббыбыз, бу нәрсәләрне син максатсыз бушка гына төземәдең. Мактау сиңа, син барча кимчелектән паксың. Безне ут газабыннан сакла. Үзенең сорау үтенечләре белән Аллаһ Тәгаләгә генә мөрәҗәгать итеп һәм тормышын Коръәнгә һәм сөннәткә таянып алып барганда гына кеше үзен чын мөселман дип әйтә ала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Ла юъмину ахадукум хатта якуна һаваху табаган лима җитту бихи. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, үзенең теләкләре мин алып килгәннәргә тәңгәл килми торып, сезнең берегез дә иман китермәс ди. Кешеләр вакыт э, күп вакыт үзләренең теләкләреннән чыгып фикер йөртәләр. Бүгенге кешенең холык теләкләре динсезлектә, материалистик карашта тәрбияләнгән. Ул бөтен нәрсәне тотып карарга өйрәнгән. Шуңа күрә ул еш кына ялгыша, хаталана. Аның өчен пәйгамбәрнең сүзенә караганда бер дөньяви галимнең, профессорның сүзе өстенрәк. Ул һәр нәрсәнең материалистик дәлилләр белән раслануын таләп итә. Әмма кеше бик кечкенә, аның белеме чикләнгән, ул бик аз нәрсәгә генә җавап бирә ала. Анысы да Аллаһ Тәгалә билгеләгән чикләрдә генә. Шуңа күрә дә үзен мөселман санаган һәр кеше Коръәни Кәримдә күрсәтелгәннәргә, боерылганнарга, тыелганнарга бер сүзсез, аңлатусыз ышанырга һәм буйсынырга тиеш. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: "Фәлә вә раббика ла юъминуна хатта юхаккимука фима шәҗәрә бәйнәһум сумма ла яҗиду фи анфусихим хараҗан мимма кадайт хараҗан мимма кадайта вә юсаллиму таслима." Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: "Юк, һәм Раббың исеме белән ант итеп әйтәм, и Мөхәммәд, үзара бәхәсләшкәндә синнән хөкем иттермичә, ягъни бәхәсләрен синең хөкемгә кайтармыйча, синең хөкемеңә күңелләрендә шик калдырмыйча һәм синең хөкемеңә чын күңелдән риза булмыйча торып, чын иманлы булмаслар." Монда сүз тулысы белән буйсыну турында бара. Миңа үземә кагылган теләкләргә генә карата түгел, алда әйтеп кителгән бөтен мөнәсәбәтләргә дә кагыла. Һәм ул сүз инде гаилә турында барамы, кул астында эшләүче кешеләр турында барамы, инде үзеңә әмир иттереп куелганнармы, бөтенесенә караганда да ул инде хөкемне кайтарырга тиешбез пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм алып килгәннәргә. Һәм бәхәснең бөтенесе дә, әйткәнемчә, шәригать хөкемнәренә кайтарылырга тиеш. Чөнки безнең һәрберебез нәрсә өчен булса да җавап бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Куллукум рагин ва куллукум мәс'улун ган рагияти." Сезнең һәрберегез көтүче һәм һәрберегез үзенең көтүе өчен җавап бирәчәк. Мөселман кеше тулысы белән Аллаһ Тәгаләгә буйсынырга, Аллаһ Тәгаләнең хөкеменә, тәкъдиренә риза булырга тиеш. Әмма бөтен кеше дә тәкъдирне бер тигез кичермиләр. Кемнеңдер гомере берөзлексез зарланып уза, кемдер нинди генә кайгы-хәсрәт килсә дә сабырлык күрсәтә, Раббысына сыена һәм үзенә тынычлык таба. Андый кешеләрдән гаҗәпләнәсең һәм аңардан үрнәк аласың. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мөэминнең хәле гаҗәптер. Һәм аның э, һәм беркемнең дә хәле алай түгелдер, фәкать мөэминнек э, мөэминнәрнеке генәдер. Әгәр аңа шатлык ирешсә, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә. Бу аның өчен хәерледер. Әгәр аңа кайгы ирешсә, ул сабыр итә, бу да аның өчен хәерледер. Чын мөселман нәрсә генә эшләсә дә, кешеләр күңелен күрер өчен түгел, бәлки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп башкарырга тиеш. Хәтта кайвакыт Аллаһ ризалыгын өмет итеп башкарылган эш кешеләрдә нәфрәт уятса да. Мәсәлән, бүген җәй җитте, безнең кызларыбыз, хатыннарыбыз, инде хатын-кызларыбыз дип әйтик, гомумән әйткәндә, үзен мөселман санаганнары яулык бәйләп, озын итәкле күлмәк кия. Ә динсез өлешкә, динсез халыкка бу бер дә ошамый. Урамда шәрә йөрүчеләргә нигә сез шәрә йөрисез дип әйтмәсәләр дә, киенеп йөргән хатын-кызларыбызга монашкалар кебек йөриләр дип әйтүчеләрне күрергә туры килә. Шулай ук ирләрнең сакал үстерүе белән дә, башка кеше сакал үстереп йөрсә, беркем игътибар итми, ә мөселман сакал э, белән йөрсә, аны террорист дип, әллә кемнәр дип атарга мөмкиннәр. Һәм инде күргәнебезчә инде халык фикеренә карап, әгәр дә без йөрибез икән, без инде бөтенебез дә сакалсыз, ыштансыз ни йөрергә тиеш була торганбыздыр. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгын өмет итеп йөрергә кирәк үзен мөселман санаган кешеләрнең һәрберсенә дә. Мөселман кеше һәр нәрсәгә иң беренче чиратта шәригать күзлегеннән карарга тиеш. Ул киенү мәсьәләсендә булсын, башка мәсьәләләрдә булсын. Аның өчен Аллаһ ризалыгы бөтен нәрсәдән дә өстен булырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әгәр бер кеше башкаларның ризасызлыгын белеп тә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына омтылса, Аллаһ Тәгалә аны шул кешеләргә мохтаҗлыктан арындырыр. Берәү Аллаһ Тәгаләнең ачуын белеп тә кешеләргә охшарга тырышса, Аллаһ Тәгалә аны шул кешеләргә мохтаҗ итәр. Чын мөселман нинди генә гамәл кылса да, кем белән генә мөнәсәбәткә керсә дә, ул үзенең Аллаһ Тәгаләнең колы икәнлеген исеннән чыгармый. Аллаһ Тәгаләгә якынаю юлларын эзли. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына омтыла. һәм игътибарын исламның биш баганасын үтәүгә юнәлтә. Чөнки мөселман кешенең Аллаһ Тәгаләгә карата булган мөнәсәбәте беренче чиратта шушы биш багананың үтәлешендә күренә. Әлбәттә, ул аның белән генә чикләнми, әмма беренче чиратта, кабатлап әйтәм, шул биш багананың үтәлешендә күренә. Аллаһ Тәгаләгә булган мөнәсәбәтнең ныклыгын бу биш багананың беренче баганасы билгеләсә, икенче багана булган намаз динебезнең терәге булып тора. Өченче багана булган уразаны Аллаһ Тәгалә минем өчен ди. Һәм э, зәкәт адәм баласының нәфесен йөгәнли, малын паклый, ислам җәмгыятенең гаделлеген, яшәешен, үсешен тәэмин итә. Бу дөньяның мәңге түгеллеген, бу дөньядагы яшәеше өчен җавап бирә торган кыямәт көне булачагын уйласын, фикерләсен өчен адәм баласына фарыз итеп хаҗ гамәле йөкләтелә. Бүген күп кенә кардәшләребез хаҗ гамәле үтиләр. Аллаһ Тәгалә аларның хаҗларын кабуллардан кылсын. Инде саулык, сәламәтлек белән хаҗлары кабул кылып, инде сәфәрдән исән-имин кайтуларын насыйп кылсын. Һәм инде Ибн Мәсгудтан риваять кылына, Ул әйтә, намазы юк кешенең, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, намазы юк кешенең дине юк. Баш тән өчен никадәр әһәмиятле булса, намаз да исламда шулкадәр үк әһәмияткә ия. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм намазны башка гамәлләрдән өстенрәк ди, чөнки намаз колны турыдан-туры Раббысы белән бәйли. Намаз колның Раббысына иң якын урыны һәм иң якын вакыты. Кеше намазга керешеп, дөнья эшләрен калдыра, үзенең уй-фикерләре белән Раббысына омтыла, Раббысыннан ярдәм сорый, туры юлны сорый. Кол биш вакыт намаз укып, биш вакыт Раббысына мөрәҗәгать итә. Коръәндә берничә урында Аллаһ Тәгалә намаз укуны боеру белән бергә зәкят түләүне дә боера. Кеше җәмгыять булып яшәү өчен яратылу сәбәпле, зәкят җәмгыятьтәге социаль гаделлекнең булуын тәэмин итә. Зәкятнең максаты, зәкят малы җыеп мохтаҗларга, ярлыларга ярдәм итү генә түгел, бәлки төп максаты кешене дөнья байлыгыннан өстен итеп, дөнья байлыгының хуҗасы итеп күрсәтү. Аллаһ Тәгалә адәм баласы, адәм атабыз Адәмне яратканда фәрештәләргә җиргә хәлифә итеп билгелим ди. Адәм баласы җирдә хәлифә була. Әгәр дә ул малга мәхәббәте көчле булса, Ул хәлифә булмый, аның өчен хәлифә мал була, ул кол була, шушы малның колы була. Әгәр дә ул малдан өстен иттереп куя ала икән, җирдәге башка ниләрдән, һәм чынлап та ул хәлифә була, һәм ул шул мал белән идарә итә. Ураза тотып, кол нәфесен йөгәнли, ачның хәлен белә, аңлый, үзенең сәламәтлеген ныгыта, холкын тәрбияли. Ә болар үз чиратында җәмгыятьнең тыныч, имин булуын тәэмин итә. Хаҗ гамәленең Кыямәт көненә бер мисал булып торуында Аллаһ Тәгалә үзенең бер котси хәдисендә әйтә: Әй адәм балалары, ышанмыйсызмы? Минем сезне Гарасат мәйданына җыячагыма. Ышанмыйсызмы анда хәл-әхвәлләргә? Әмма сезгә җир йөзендә, бу дөньяда мисал итеп ошбу хаҗ гамәлен тиешле күрдем. Барыгыз, күрегез, олуг гыйбрәт алыгыз һәм кыямәткә кадәр үзегезгә хисап кылыгыз. Һәм инде һәр кеше аңларга тиеш, бу дөньядагы һәр җан иясе, һәр нәрсә һәм дөнья үзе дә шулай ук үлүче, ягъни бетүче. Кеше үлә, күпмедер вакыттан яңадан тергезелә һәм Раббысы каршына җавапка баса. Бу көн кыямәт көне була. Бу санап кителгән исламның биш баганасының үтәлеше билгели адәм баласының Аллаһ Тәгаләгә булган мөнәсәбәтен. Ул аларны үтәп, Раббысына якыная һәм аларны калдырып, Раббысыннан ерагая. Дөньяга булган мәхәббәте кешене күп вакыт Аллаһыга якынаюны эзлисе урында, кешеләргә якынаюны эзләргә мәҗбүр итә. Ул Аллаһының ризалыгына ирешергә тырышасы урында, кешеләрнең ризалыгына ирешергә тырыша. Ул аңламый, кешеләргә якынаюда фәкать Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте аркылы гына ирешеп була. Дөнья малын күпме генә яраткан кеше дә, күпме генә дәрәҗәләргә омтылган кеше дә, аңарга эзләү юлларын, башка кешеләргә ошау, күңелләренә керү юлларын эзли икән, ул инде кемгәдер яхшы атланып, ялагайланып түгел, бәлки Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте аркылы гына ансын да эшләп булганын адәм баласы аңларга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, чынлыкта Аллаһ Тәгалә берәр берәр колны яратса, ул Җәбраил фәрештәне чакыра һәм әйтә: "Чынлыкта мин фәләнне яратам, син дә аны ярат". Һәм Җәбраил фәрештә ул кешене ярата башлый. Һәм ул башка фәрештәләргә әйтә, Чынлыкта Аллаһ фәлән кешене ярата, сез дә аны яратыгыз, ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Шуннан соң ул кешегә җирдә дә яхшы мөнәсәбәт күрсәтә башлыйлар. Әгәр Аллаһ Тәгалә кайсы да булса колына карата дошманлык сизсә, нәфрәтләнсә, ул үзенә Җәбраил фәрештәне чакыра һәм әйтә: Чынлыкта мин фәлән кешегә нәфрәтләнәм. Син дә аңа нәфрәтлән, ди. Һәм Җәбраил фәрештә аңа нәфрәтләнә башлый. Аннары фәрештәләргә әйтә: Чынлыкта Аллаһ Тәгалә фәлән кешегә нәфрәтләнә, Сез дә аңар нәфрәтләнегез, ди. Һәм алар да аңа нәфрәтләнә башлыйлар. Бу нәфрәт җирдәгеләргә дә тарала. Күргәнебезчә, кеше ирекле иттереп яратылган, әмма ул Аллаһ Тәгаләгә булган мөнәсәбәте аркылы гына үзенең чын э, исеменә лаек була ала, Аллаһ Тәгаләнең колы була ала. Һәм инде без бүген мөселманнарның Раббысы белән булган мөнәсәбәтен карадык. Булырга тиеш булганын һәм инде кемнәргәдер карата булганын. Шушы мөнәсәбәт камил булганда гына кеше үзен чын мөнәсәбәт мөселман дип атый ала. Мөселман кеше бу дөньяның һәм дөньядагы барлык җанлы һәм җансыз нәрсәләрнең Аллаһ Тәгалә тарафыннан яратылуына һәм Аллаһ Тәгаләнең кануннарына гына буйсынып яши алуларына чын күңеленнән ышанырга тиеш. Шушы хакыйкатькә ышанып һәм буйсынып кылынган Һәр гамәл гыйбадәт була. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма халактул җиннә вәл инса илля лиягбудун." Мин кеше белән җинне фәкать үземә генә гыйбадәт кылсыннар өчен халык кылдым, ди. Гыйбадәт кылу мөселманның вазифасы. Аны намаз уку һәм ураза тоту белән генә чикләргә кирәк түгел. Ул һәр эштә, һәр гамәлдә, вакытның һәр мизгелендә булырга тиеш. Аллаһ ризалыгын өмет итеп башкарылган һәр гамәл гыйбадәт була. Шулай булганда гына кеше үзенең максатына ирешә, ягъни җәннәт әһеле була. Күпләребез үзен чын мөселманга саный, күпләребез җәннәткә омтыла. Әгәр дә шулай булмаса, яшәвебезнең мәгънәсе булмас иде. Аллаһ Тәгалә үзе белән булган мөнәсәбәтләребезне ныклы итсә иде. Кылган гамәлләребез максатыбызга ирештерә торган гамәлләрдән булып, барчаларыбыз да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, вәгъдә ителгән җәннәтләренә ирешсәк иде. Бәрәкаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газыйм вә нәфәгана вә иякум бил аяти вә зикрил хаким иннәһу һуәс самигул галим әл-гафурур рахим әл-муҗибут дуга.